Гаилә корыр пар белән тәүге очрашуны кемгә ничек насыйп итә? Тәкъдир эше дибез. Яшелүзәннең җырчы кызы Алсу җәмгыятебездә узучы бәйгеләрнең берсендә Фәйзуллин атлы егетнең өзелеп моңлануын ишетеп ала. Иң әүвәл Раббысы булачак иренең тавышын шул рәвешле каләбенә уя аның. Акlı sitsa külmeginin yakaların kem uygan ay Reyhan ismin keminer kuygan sinile kurep kim tuygan. Cevap ne güzelsin. Фәнилнең шушы җырны башкаруы Алсуның күңелен әсир итә. Бу Сандугач керде күңелгә конкурсының концерты гөрләгән чак. Кыз ул вакытта сеңлесен алып килә. Ә егет исә әнисе белән бәхетен сынап карарга ниятләгән. Икесенә дә уңыш елмаеп, сөенеп кайту насыйп була. Сеңлесе дә, Фәнил дә урыннар яулыйлар. Күзләрендә үк моң тамчылары җимелдәгән Алсуның гына колагында җырчы егетнең көе эленеп кала. Һич тыңга бирми йөрәгенә. Тыңладым да таң калдым. Әлдә шул хисләрем ул минем гомерлеккә уелып калган инде ул хисләр. Кайттым да өйгә әни янына. Әни, мин шундый бер егетне ишеттем. Тавышы, бу тавышны әрәм итәргә ярамый. Аңа музыка училищесына керергә кирәк. Тәтештән икәнен беләм. Исемен дә хәтерләмим, ләкин фамилиясын хәтерлим, Файзуллин. Һәм мин аның абитуриентлар исемлегендә 2 ел көттем ул фамилияны. Һәм ниһаять 2006 елда карыйм абитуриентлар арасында Файзуллин фамилиясе балкып тора иде. Фәйзуллин бу вакытта үзе Алсу исемле кызның үзе өчен җан атканын уена да алмагандыр мөгаен. Yok indi. Насыйп эше. Тәкъдир. Училищеда аралашу, танышу ничегрәк башланып китте Фәнил? Училищега окуга кергәчтен инде без, башта беренче курста, мен беренче курска кергәндә Алсу 3нче курста укыйдыр инде. Әллә ни тыгыз элемтә булмады инде безнең. Аннан соң мин икенче курска кешкәчә битем. Син 2нче курста укыганда кыш көне бу. Икенче курска. Бер урамнан төшәргә туры килде безгә. Мин Яшелүзәнгә кайтып китәм. Мин ул вакытта Фрунзеда квартира сыймай дип торам. Без ничектер хәтерләмә 75нче маршрутка Домкекене кырыеннан төшеп киттек бергә остановкага. Тайгак. Ул бик авылыкта хәтерләмә белән үкшәләе. Мин ничектер таеп китте дә, мин моны тотып калдым. Ул вакытта пазик автобусга керәсең, бөтен тыгыз халык күп булай торып икәүләшеп булай торып утырдык, ничектер менә ул җырда вокзалга кадәр барды, мин дальше киттем. Менә шуннан ничектер бәлки энергетиклар күзгә күз карашулар шуннан менә безнең элемтә декабрьнең 25-ндә biz o vaqtda WhatsApp'lar yok, сообщение белән языша башладык. 31 көнне без классташлар белән авылда яңа ел каршылыйбыз. Миңа танышып кына киткән вакыт бөтен эштә кайный. Бакчаваш телефон тотмый авылда, бакчавашына менеп кыш көне баташуңа сообщение язам Алсуга. Яңа ел белән котлап, или шалтыратып та карыйбыз инде. Менә шуларны мин хәтерлим әле. Миңа менә шул позикта сөйләшкәндә бер әйбер җәлеп итте. Мине Дәвани үстерде ди. Күбрәк без Дәванидә үстек ди, әтияне эштә булганга күрә, минем белмим, әтияне сүзеннән калганмы инде, Дәвани белән, Дәвати белән үскән балалар мәрхәмәтле була. Менә шулда уелып калды. Алсу белән гаилә корам дип кайтып әйткәч.
Ол суны танышқаш алып қайтып берденді ол. Әнесі де ұшаттық енді қызны бек. Анна теге сарарға бардық енді. Сарарға барғасында енді фәтлия қызымды қайтып бергендегі шекілі яқшы болырсың. Жаным шолай нетіп әйтті енді. Ғайла қырғанда бары бір әти, яғни Фатихасы қыз бала ішінде, ир бала ішінде ең бірінші орында тұрады. Фәнилне үзебез без чыгышыбыз белән, әнисе белән авыл мөхитеннән булгач, безнең авыл шарак, ул да авылда туып үскән егет, аны кода белән кодагый да авылныкылар булгач, без аларны үзебезнең улыбыз кебек кабул иттек, чөнки ул безнең мөхиттән дип әйтик инде. Безнең уйлавыбызча, шуңа күрә безнең авырлыклар булмады дип әйтергә кирәк. Икесе дә бер даирәдән булган яшьләр шулай озакка сузмый кавышалар. Алсу Кариев театрында җиңсызганып эшли, Фәнил дәүләт ансамбле җырчысы, әле ярый сәхнә, гастрольләр, иҗади талпынуларны тоемлап яшәрдәй пар насыйп иткән ди Алсу. Иратның да, хатын кызның да абынган чаклары шактый була бит инде ул гаиләдә, төрле вакыт. Алсу, син абынганда сине тотып каламы? Һәр вакытта да. Мин аның һәр вакытта да ярдәмен сизәм, эшке халәтен дә сизәм миңа карата. Хатын кыздан һәр вакытта аңларга була, алар бит инде һава торышы кебек. О, синең белән 15 минут элек нормально әйбәт кенә сөйләшсә, 15 минуттан соң Бузылып китәме һава торышы? Һава торышы бузылып китә. Мин нәрсә әйттем сиңа, нәрсә йөрисең дим, теге пытыр йөриләр дә. Ярамый әйтәм, дәшмим. Ни нәрсә булды дип теге һаман бәйләнә башласаң, аннары зурга китә, шуңа күрә әйтәм, минем күбрәк үземдә әтинең нин тотам мин политикасын дип урысча әйткәндә. Хәтерлим, кичкәнә чакта да әни белән әти әрләшәр дә, хатын кыз һаман ашкып йөри, әти. Әйди дә чыгып китә инде. Әти. Чыгып китә дә 3 минут үтми. Ишек алдынамы чыгып китә, 3 минут үтми, әни керә, бар атагызны эшли икән, чыгып карагыз әле. Менә шуңа күрә әтинең төп ние дәшмичә чыгып кына китү. Һәм мин турышлай иттереп карарга тырышам. Кая чыгып китә ул? Ишек алдына гына түгел. Әллә кая китеп булмый инде. Юк инде, юк. Алсуның күңелендә менә шушы һава торышы кебек үзгәрешләрдә кояш чыгару өчен нәрсә җитә? Кичкенә генә бер җитәргә может, әйтергә может. Әйдә балаларны җыям да мин урамга чыгып китәм. Җалый телевизор кара дип әйтергә могу. Шейләр ишегалый. Шейләр җалый. Тынычыкта калдырыйм дисәң, аны уланырга аның кәефе күтәрелергә мөмкин. Хатын кыз битне күбрәк кулак белән ярата дип әйтәләр. Шуңа күрә менә күбрәк яшәгән саен кешене күбрәк аңлыйсың бит инде нәрсә бу вакытта нәрсә әйтсәң, нәрсә шый, бу вакытта нәрсә әйтсәң, нәрсә шамый икәнен катыракта әйтеп куясың килә кай вакыт. Ансыз да булмый инде гаилә булгачтан. Алсуның чынлап та кулак белән яратканын инде син танышкан көндә үк аңларга тиеш идең. Юк, ул һәр вакытта да кулак белән генә яратмый. Төрлечә ул. Әйтәм бит һава торышы дип. Фәнилнең күңелендә кояш булсын өчен нәрсә җитә Алсу? Әйтәләр, мин нәрсә җитә? Мин тәмле ашарга пешерергә яратам. Менә әйтәләр бит ир кешенең чыннан да әле бер тапшыруда да сорау биргәннәр иде. Ничек каршыласың син иреңне гастрольдән? Әйтәм, иҗештергә өлгермәсәм дә ашарга пешкән була минем гел. Шуңа күрә син нинди арганмы син, эштәнме, репетициядәнме? Мин алдан ук планлаштырып куям. Әгәр дә өлгермәсәм, кичтән пешерәм, өлгерәм икән. Кай вакытта шулай булганы бар? Репетиция вакытында сорап 1 сәгать кенә өйгә кайтып киләм. Фәнилнең кайткан вакытына туры китереп. Кызлар шакката, ничек син шулай булдыра аласың әйтәм. Ул бит ерак гастрольдән кайта. Хәзер менә күп кеше игътибарда итеп бетерми, кыз балаларны син гаиләдә хуҗабикә булырга, ир хатыны булырга тиеш дип үстерсәң кулайрак дигән фикерләр бит инде хәзер соңгы арада еш яңгырый. Ир-атны син гаилә башлыгы булырга тиеш дип тәрбияләү кирәк дибез. Ул яктан караганда. Алсу өлкән кыз буларак, улы кыз буларак, аш-су кухня тирәсендә күбрәк кайнады ул Алсу. Әдилә кызыбыз безнең җыштыру кебек эшләрне эшләде. Инде иратка килгәндә
мин балаларга кичекчедән әтигез, отагыз дип. Шундый моментлар була, койсы вакытта бик дус, тату алар әтисе белән. Аларның даже общий секретлары да бар. Әти кызлары булып үскәннәр инде алайса? Шулайдыр инде. Кыз бала яратуга мохтаҗ дип әйтик. Кыз баланы яратасы килә. Алар ярата беләләр дә кыз балалар. Шуңа күрә яраттыгын да яратып көтеп алган кызлары алар безнең икесе дә. Алсу бигрәк тә ул беренче кыз булгач, беренче бала булгач көтеп алып зәңгәр күзле дип булсын дип, чәчәкле күлмәкле булсын дип, шулай дип көтеп алган кызыбыз булды. Фәнил үскән вакытта сез аның белән күбрәк дуслар идегезме? Әллә инде әйтеп бетермәгән серләре дә каладыр идеме? Күбрәк кем белән сөйләшәдер серләрен? Әнисе белән дә сөйләшәдер, минем белән дә сөйләшәдер инде. Ул минем белән күп йөрдем бар. Теге машинада постоянно минем белән утырып йөридер, җырлап җибәрәдер. Кыскырып. Машинада магнитофон бар, шуннан кушылып җырлап утырадыр. Шул дус мөгаллимәдә инде. Бала чагыңның шундай яңгыр яуган, әти-әнинең гөрләп торган вакытлы кичләре. Иң кадерле вакытлардыр дип әйтәсем килә минем. Аны бераз адәм баласы акыл керә башлагач кына аңлыйдыр дип уйлыйм мин. Узды баштан теге әнине югалтылар. Аларны искә төшерсәң, элек ничек яшәлгән, хәзер ничек яшәлгән, теге аны барысында югалтканнан соң гына аңлыйсыңдыр инде ул. Аны кеше адәм баласы үз башыннан үзенчә аны аңлый торган әйбер түгел инде ул. Шуңа күрә һәрберебезгә дә әти-әнинең янында булуын телим мин. Сау сәламәт, сау булу. Ул иң кадерле вакытлар. Нишләптер менә ул истә калган ул вакыт көз сыры салкын көн булса да идәге җылылык ничектер менә әлдә менә монда утырар ул минем шундый рәхәт вакытлар дип әйтәсе килә минем. Идәге җылылык күбрәк хатын-кыздан торамы гаиләдә, әллә ир-аттанмы, ничек уйлыйсың? Күбрәк хатын-кыздандыр дип уйлыйм мин. Идәге җылылыкны хатын-кыз саклый, ир кеше ярдәм итә дип уйлыйм мин. Инде тагын да ярдәм итүче кырда шабып йөрүче балалардыр дип инде мин. Минемчә шулай. Гаиләдә ике ир егет үсеп килә. Аларны тәрбияләү нисбәтеннән күбрәк нәрсәгә басым ясыйсыз? Балалар үстерү җиңел түгел икән ул име? Дөресен әйткәндә. Ике малай булгач бигрәк тә күбрәк инде алам безне ничек тәрбияләгәннәр менә күбрәк безгә ничек өйрәткәннәр, безгә нәрсә өйрәткәннәр теге. Шунардан чыгып шитәбез инде без икебез дә теге. Балаларга кычкырмыйча да булмый, әйтмичә дә булмый, теге өйрәтмичә дә булмый, теге кемдер әйтә, вот балаларга кычкырма, үзләре ничек телиләр, шулай эшләсеннәр. Алай гына булмый бит әле ул теге. Но тырышабыз инде әйбәт тәрбия бирергә. Иң беренче безнең гаиләдә инде төп әйбер ул балаларыбыз татарча белсен дибез инде. Иң төп әйберебез без үзебез чиста татар кешеләре буларак безнең балалар татарча бер авыз сүз дә белмәгәч бит инде ул безгә Оят булырга тиеш инде. Оят булырга тиеш инде, әйе. Шуңа күрә өйдә кычкыртып булса да сөйләштерәбез инде татарча. Әмирхан, син һәр вакыт шулай булышасыңмы энеңә? Әйе. Нәрсәләр эшлисез бергәләп? Мәсәлән, уйныйбыз бергә, телевизор карыйбыз. Китап укыйбыз. Әмма поездда уйныйбыз. Уйнарга да яратасыз, әйеме? Әйе. Дәвәниләргә булышырга барасызмы соң, әллә ял итәргә барасызмы күбрәк? Күбрәк булышырга кайтабыз, дәвәтигә пешән йөргә кайтабыз. Әби бабайга бакчада булышабыз. Нәрсәләр эшлисез бакчада? Бакчада җир казыйбыз, чәчәк утыртабыз, кыяр, помидор ашыйбыз. Бабайың һәм дәвәниң инде алар. Алар бик мине яраталар, мин дә аларны бик яратам. Гомәрне дә яраталардыр инде. Гомәрне дә бик яратам. Узган ел бына Әмирхан җәй буе минем белән булды.
видеоларда төшереп җибәргәләдем әтиләренә. Пишәннәр җыешып, пишәннәр өешеп. Авылда шул пишән бакчада хәзер бакча күп утыртмыйбыз бит инде. Гел уйнап кына йөрмиләр. Әмирхан ул шундыйрак бала инде. Кайта, авылда уже Әмирхан кайткан. Аны беләләр уже. Бөтен кеше белән сөйләшә ул. Ыныклар тәрбиясе, алар графигі белән яшибез без. Мин шәхсән үзем алар графигі белән яшим. Әни менә шулай дип, алар нитәләр дә, шул аяқрындарак икән дип. Кызым җәле тагы әйтәле, кая нинди нәрсә, кеше сырый инде, кая китте, киттеләр, эшләр белмим, кая киткәннәр, эшләр алар. Әни күпчелек аларның графиклары белән яшибез. Гастрольләре, чыгышлары булганда киләбез инде. Безнең яшьлек үзән белән Казан арасы әллә ни ерак дип әйтеп булмый. 40 километр кирәк булганда булышабыз. Бик теләп булышабыз дип әйтергә кирәк. Үзеңнең дәвани тәрбиясен һәм менә аларның дәвәниләр тәрбиясен чагыштырып караган вакытлар буламы? Була. Без инде мин үзем шәхсән дәвани тәрбиясендә үскән кеше. Аның сабаклары иң күңелгә уелганы. Эшкә дә өйрәтте, диннең дә нәрсә икәнен өйрәтте безгә. Бөтен өйрәнгән дугалар, безнең дәвани өйрәткән дугалар. Кечкенәдән хәтерлим мин иртәнге сәгать 5-тә намаз укырга торып утыра. Без дәванидә уянасың да, күзеңне ачып карыйсың, тегендә әнидә кухняда ут җана бит инде. Торып чыгасы килә бит инде. Чыгып утырасың да, менә бу дуганы укы әле иде. Өйрәнә тор мин намаз укыганда дип, менә без шул вакытта, шул чакта өйрәнеп калдык менә ул дугаларны сеңдереп. Хәзерге менә әбиләр, бабайлар, дәваниләр тоже безнең балаларны кайтарабыз. Тәрбия, Аллага шөкер, менә алар бар дип сөйнәбез инде без. Әле алар бар өйрәтергә. Яшәештә күп нәрсә дәвани тәрбиясендә бөреләнә. Шул исәптән насыйп ярыңның газизләрен яратуда. Чөнки бала кайната-кайнана белән әти-әнисенең тормыш рәвешенең шаһиты да, күп вакыт кабатлаучысы да. Кайнанаң белән серләрең бик килешкән ахрысы. Гел менә сүз башлаганда да, аралашканда да минем әни дип сөйләшәсең аның турында. Хөрмәт белән искә аласың. Мин әнидән шул сыйфатны алырга тырыштым, тәмле телле буларга. Нинди генә ситуация булуга карамастан, гел елмайып кына бөтен уй-фикерләрен җиткезә торган иде. Матур гына. Фәнни белән ике арадагы каршылыкларны шулай елмайып кына хәл итеп, тәмле тел белән генә хәл итеп бетереп буламысың? Җаена төшсәң, ир кешенең нишләп булмасын. Кай вакытта бит инде хәйләкәррәк тә булырга кирәк. Ярар. Матур итеп тәмле чәйне ясасаң. Кайнана белән киленнең дуслыгы бит әле үзеңнең гаиләңә дә йогынты ясый. Үземә дә кайнана буласы бит Алла бирсә. Аны да истә тотып. Менә улым, бик мойладың син, улым, молодец инде. Рәхмәт, улым. Юмарт егет бу. Рәхмәт сиңа, улым. Син шундый оста куллы. Хатыңа да шулай булышырсың, яме, улым, зур үскәч. Миңа да кайтып булышырсың, яме? Нәрсә дисәң дә балаларга бар үрнәк күрсәтергә кирәк. Үзеңнең начарактан күрсәтәсе килми бит, балаларың да шулай сине копировать итәчәк. Шуны күздә тотып, тешне кысып, кай вакытта туры килә, тешне кысырга да. Кай вакытта эмоциялар өстен ала. Ләкин андый вакытта минем иң якын дусларым ул әти-әнием һәм сеңлем. Фәнилнең сеңлесе. Минем сеңлем еракта Дилә. Ире хәрби. Без аның белән елга 2 мәртәбә күрешәбез. Фәнилнең сеңлесе белән без һәр даим көндә сөйләшәбез. Менә бер безгә терәк. Менә тагын әни искә алам инде. Кайнананы. Әни гомер-гомергә менә өйрәтте балаларны дус мөнәсәбәттә яшәргә. Чөнки үзең китеп баргач, аларга кем кала? Дус терәк. Бер туганы кала. Безнең дә балаларыбыз шундый бер-берсенә иптәш дус булсыннар иде дигән теләктә. Гаиләләр белән күрешкәндә күп вакыт хуҗабикәләр үзләренә табын тирәли урын сайлаганда аш плитәсе янына якынрак урынны сайлыйлар. Менә бүген дә асу бигрәк кыен миңа түргә утыргач диде. Дөресендә шулай.
түргә утырган чаклар бик сирәк була микән әле дип уйлап куйдым мин. Нишләп туйда түрдә утырдык, никахта түрдә утырдык. Әтиән, әлхәмдүлилләһ, әтиәниләр ашлар үткәргәндә гел әтиәниләрне түргә утыртабыз, шуңа күрә сирәкләгә, ләкин бик истә калган, үз вакытында истә калган моментлар. Әмма гаиләдәге роль өстәлнең кайсы тирәсенә утыру белән генә билгеләнми бит инде ул. Һәр вакыт әти-әнинең урыны түрдә дип әйтәбез, чөнки алар бәхәссез. Әлбәттә. Һәр вакыт түрдә булырга тиеш. Әниләр турында сөйлибез икән. Күңелләр дә тулып китә, алсу. Әйе. Мин үз әти-әниемә дә бик зур рәхмәтлемен, чөнки безнең менә мондый матур, тату гаиләбез менә алар ярдәме белән туган. Алар салган тәрбия белән. Әйе. Һәр нәрсәнең нигезе тәрбия дип юкка гына әйтелми. Ана менә шушы аш тирәсендә эшләрне башкарганда да бер дулкында эшлисез икәнсез. Әйе. Әни белән без бер дулкында. Әнигә мин сүз әйтеп алырга мөмкин, чөнки ул минем әнием. Әни ул вакыт, әйе, мин әнигә үземнең капризымны да күрсәтә алам. Мин кайсы вакытта уйлап та куям, әйтәм, артыграк әйтеп куйдым бугай. Әни йота бит ул. Әни оныта бит ул. Әни бит ул иң кадерле, иң сердәшче дус, подружка. Фәнис атасыз мине бүген иртәдән бирле. Әле Фәнис абый бая мактанып талды. Алар бит әле гастрольләргә чыгып китү генә түгел. Гастроль сайын безнең берәр күчтәнәш булмыйча калмый истәлек ди. Әйе, әлбәттә, ул дөрес. Традиция. Әйе, дөрес. Кая гына, кайсы якка гына, кайсы төбәккә генә барсалар да, нәрсә булса да безне искә алып, берәр күчтәнәш алып кайталар. Ризыкмы, башка әйберме, үз киеме. Менә бу түбәтәй дә, Чечнядан кайткан түбәтәй, субханалла, Аллаһ рәхмәт итсен. Мен шундый яратып киям, үзләре игътибар булгач, безнең дә игътибар арта, үзләре аларның игътибарлары булгач, шулай кунак ашы, аграк ашы диләр бит татарда. Коданың һәм менә кода-кодагыйның шулай бергә җыелган вакытлары еш буламы соң, әллә күбрәк бәйрәмнәр генә тур киләме? Без гомумән туган көннәр үткәргәндә дә без инде балаларын туган көне булсынмы, үзебезнең туган көннәр булсынмы, без күбрәк алсу белән инде беренче көннән үк әти-әниләрне җыеп алыйк әле. Лучше менә өйгә Коръән укытырбыз, шул бер Хөрмәттән. Коръән да укытабыз, туган көндә үткәрәбез. Безнең туган көннәр күбрәк шулай үтә. Biz менә алар Дилә Алсуның сеңлесе кайткан чиракта, алар Волга шәһәрендә яшиләр. Алар монда кайтканда тоже алар белән тоже җыелып, бергә җыелып алабыз. Мине үземнең сеңлемне тоже гаиләсе белән чакырабыз алар белән. Минемчә еш дип әйтергә мин, Аллаһка шөкер. Менә шулай җыелырга тырышабыз. Шушы табыннарга җыелуыгызда, аннан соң һәр мәсьәләне уртага салып сөйләшеп, киңәш белән эшне башлавыгызда, ул бит инде бергәлекне аңлата. Бергәлекнең нигезендә иң әүвәл нәрсә? Ничек уйлыйсыз? Тәрбиядер инде. Тәрбияле кеше бер-берсен алар тыңларга, икенчедән бер-берсен аңларга өйрәнелгән. Нигезендә шул нәрсәләрдә дип уйлыйм. Ишетә белү, тыңлый белү, аңлый белү нигездә шулай. Шул инде, мин шул хөрмәт дигән сүзне генә өстәп куясы килә. Бер-береңне хөрмәт итмәсәң, бер-береңә ышанмасаң, нидә булса, ышаныч булмаса, бер-береңә хөрмәт булмаса, аларны эшләп булмый бит инде бер көннәрдә дә. Сенең урындагы бер ышанмаган кешегә чыгып бер нәрсә киңәш сорый алмыйсың бит. Шуңа күрә Аллаһка шөкер, бер-беребезгә ышанып, хөрмәт итеп, менә урталыкны табабыз инде. Урталык табыла торгандыр, чөнки күп әйбер бит ул камера артында күренә. Менә шушы тапшыруны төшергәндә дә кешеләрнең бер-берсенә мөнәсәбәте дә, нинди хисләр дулавы да күңелдә, кадр каршында бер төрле булса, кадр артында бөтенләй үтәнешкә, ниндидер менә тыйымлау дигән әйбер белән генә аны чамалап була. Сезнең белән аралашканда, менә Алсу әйткән иде, Фәнинең иң әүвәл шушы моңлы тавышы йөрәгемә саба җиле булып исте дип. Саф, рәхәт, ниндидер тынычлык бирә торган җил дип. Менә шушы ахәң, шушы саба җиле кебек
тынычлыгы да, бәрәкәте дә. Менә хәзер дә шушы аны камера аша бәлки аңлатып та биреп тә булмый торгандыр миңа калса. Безнең тирәдә менә шул йөри кебек. Ниндидер менә шундый бер аңлата алмаслык хис. Шушы хис сезнең гаиләдә һәр вакыт булсын иде. Һәм безне шушы мизгелдә караучы тамашачыларыбызның гаилә учакларында да. Амин шулай булсын. Бик зур рәхмәт сезгә. Үзегезгә рәхмәт.